Hürmetli millettaşlar, hayırlı günler sizge izgi tilekler. Men Mars Jamali Ulu Gayitov, özümnің көрнеклі шағира, драматург Гүлшат Зайнашева турында тапшыруларымны, истәлекләрне дәвам итәм. Мен Гүлшат апага айта идем. Гүлшат апа, син татар халкының күренекле сәнгатькәрләре турында бик матур китаплар язып бастырдың. Менә үзең турында нишләп язмыйсың? Яз әле үзең турында да, синең язмышың, синең иҗатың бик кызыклы дип әйтә идем. Хәтта бер гимназиядә Әлфия Абзалова бик оста виртуоз баянчы Кирам Сатиев белән алар шәү концерт куйдылар. Анда гимназия укучылары, укытучылар ул концертны бик яратып карадылар, көчле алкышлар белән бәяләделәр. Анда мин дә тыңлап утырдым. Менә шунда мин укучыларга мөрәҗәгать иттем. Әйдәгез әле Гөлшат ападан үзе турында китап язуын сорыйк дидем. Гөрләтеп кул чаптылар. Әмма файдасы булмады. Гөлшат апа бик тыйнак, артык тыйнак иде шул. Үзем турында китап язсам тыйнаксызлык була дия иде. Әмма аның әсәрләрен, шигырьләрен, җырларын игътибар белән укысаң, аның тормыш юлы күз алдына килә. Гөлшат апа бик шәфкатьле, мәрхәмәтле, бик игелекле зат иде. Менә бер мисал китерәм. Авылда, урында, хаста хәлендә яткан Фәнис Яруллин язучы, шагыйрь булырга хыяллана. Бу турда 1962 елда Татарстан яшьләр гәзитендә мәкалә басылып чыга. Гөлшат апа бу мәкаләне укыгач, әле Фәнис Яруллин белән таныш булмаса да, күрешеп танышкан булмаса да, аңа үзенең ярдәм колын суза. Ул аңа җылы хатлар яза. Язучы булу өчен нинди әсәрләр укырга кирәклеген әйтә. Һәм күренекле язучыларның әсәрләрен сатып алып, почта аша Фәнис Яруллинга җибәрә. Фәнис Яруллин бик рәхмәтле була Гөлшат апага, һәм ул аңа бер сорау бирә. Гөлшат апа, менә җыр язу серләрен аш әле миңа. Минем дә җырлар язасым килә бит ди. Гөлшат апа аңа җавабында булай ди. Җырның меңләгән серләреннән берсе чын күңелдән, чын йөрәктән язу. Җырга тирән фикер гади генә, табигый генә әйтелергә тиеш. Җыйнап әйткәндә, җыр ул поэзияның иң авыр, иң нечкә бер тармагы ди. Менә остазы ярдәме белән Фәнис Яруллин бик күп шигырьләр һәм җырлар яза. Язучы булып китә. Аның хәлен инде беләбез, бик авыр хәлдә урында яткан көе ул иҗат итә.
Аның әсәрләрен Гөлшат апа игътибар белән укып, үзенең фикерләрен әйтә. Шиле пешле булган әсәрләрен дустана тәнкыйтьли, аны камилләштерү юлларын күрсәтеп, киңәшләр бирә. Инде Фәнис Яруллин халык шагыйре дәрәҗәсенә ирешә һәм үзенең олы ихтирамын һәм рәхмәтен Гөлшат Зайнәшевага булган рәхмәтен үзенең сөенечләр бүлешик дигән китабында тәфсирләп язып чыга. Үзенең рәхмәтен белдерә. Гөлшат апа бик балаҗанлы кеше иде. Ул үзенең кызы Асияны тәрбияләп, аңа югары белем алырга ярдәм итте. Асия консерваторияны тәмамлап, дирижер белгечлеге алып чыкты һәм башта телевидениедә эшләде. Аннан соң музыка мәктәбендә балалар укытты. Һәм ансамбль оештырды. Айсылу дигән ансамбль оештырып, балалар ансамблен ул бик уңышка иреште ул ансамбль һәм аны хәтта телевидение халыкка зәңгәр экраннарда күрсәтте. Гөлшат апаның оныклары Дания һәм Камил, әтиләре Рафаэл юлыннан китеп, Казанда университет тәмамлап, юристлар булып чыктылар. Гомумән, Гөлшат апа ул бөтен башка барлык балаларын да ярата иде. Ана безнең кызыбыз Алсуны, оныкларыбыз Кәрим һәм Гөлназны бик якын итеп, аларны әдәбиятка, Тукай иҗатына күндереп, тартып, хәтта үзенең шигырьләрен безнең оныклар телевидение аша аның шигырьләрен сөйләделәр. Балалар өчен ул күп шигырьләр, 85 шигырь иҗат итте. Ул шигырьләрнең шактые җырлар булып китте, популяр җырлар булып китте. Һәм балалар өчен иҗат иткән әсәрләре аның бик популяр булдылар, бик яратып балалар аларны укыдылар һәм җырларын җырладылар. Шул иҗатын бәяләп, Гөлшат апаны балачак әдипләре дигән китапка кертеп, аның иҗаты турында, тормыш юлы турында язылды һәм 2002 елда һәм балалар энциклопедиясе дигән энциклопедияда 2012 елда чыккан. Аны шагыйрь Ленар Шайх әзерләп чыгарды. Шул китапларда Гөлшат апаның иҗаты күрсәтелгән һәм фоторәсеме бирелгән. Гомумән, Гөлшат апа бик күп гимназияларда, мәктәпләрдә балалар белән очрашулар алып барды. Алар белән уртак тел таба иде. Бик кызыклы итеп алып бара, табышмаклар әйтә, табышмакларга җаваплар ала, аннан соң күмәк җырлауларына ирешә иде балаларның. Гөлшат апаның тагын бер бик кызыклы эшчәнлегенә тукталам. Ул конференция буларак, концертларны алып баручы буларак бик күп эшләде. Күренекле безнең җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Хайдар Бигишев,
Әлфия Абзалова концертларын алып барды. Ул концертларны бик кызык итеп, юмор белән һәм мәгънәле итеп алып бара иде. Шуңа әле тагын Гөлзада Сафиуллина. Гөлзада Сафиуллина га тәкъдим итәләр. Менә Гөлшат апаны алыгыз конференция итеп. Ул бик әйбәт алып бара дигәч, әле Гөлзада бераз шикләнеп кала. Гөлшат апа шагыйрә бит ул, нәфис тел остасы түгел дип шикләнеп кала. Әмма Гөлшат апаның концертларын алып бара башлагач, сокланып, шаккатып рәхмәтләр әйтә. Чөнки Гөлшат апа бик оста алып бара иде ул концертларны. Аннан соң безнең җырчыларның Гали Ильясов, Зөһрә Сәхәбиева, Бигишева концертларын алып барды. Композиторлар Сара Садыкова, Мәсхүд Имашевның иҗатына багышланган кичәләрне, әдәби музыкаль кичәләрне оста итеп алып барды. Ул шул җырчылар белән гастрольләргә күп йөрде. Шәһәрдән шәһәргә, авылдан авылга шул җырчылар белән бергә концертлар куеп йөрде, аларның концертларын алып барды. Юлда йөргәндә, тәгәрмәч өстендә барганда, ул шул җырчыларга, артистларга мәзәкләр сөйләп, аларның күңелләрен күтәреп бара. Аннан соң аларның тормышларын җайга салуга булыша. Бөтен җирдә дә уңайлыклар булмый бит инде. Гостиница, кунакханәләр дә төрлечә була. Ашау-эчү мәсьәләләре дә кайбер чакта бик уңайлы булмый. Менә Гөлшат апа кунакханәдә артистлар кайткач, үтүк өстенә куеп, коймак пешереп сыйлый. Алар шаккаталар инде буңа. Аннан соң менә Хайдар Бигишев һәм Зөһрә Сәхәбиева белән бергә гастрольдә чагында кунакханәдә электр чәйнеге эчендә бик тәмле итле аш пешереп сыйлый. Базарга барып, үзе тәмле ит алып кайтып, аш пешереп ашата. Хайдар Казанга кайткач, Зөһрәгә әйтә икән: Зөһрә, чәйнек ашы пешер әле, бик тәмле була бит ул, дип Зөһрәгә шаярта икән. Шуны искә алып сөйләделәр. Җырчылар Гөлшат апаның ул игелекләрен мактап сөйлиләр иде. Бик ярдәмчел, ул бик әйбәт юлдаш. Ә бит кеше юлда сынала. Гөлшат апаның концертларны матур итеп, мәгънәле итеп алып баруын мин үзем дә берничә мәртәбә күрдем. Без Казан авыл хуҗалыгы институты студентлары янына җырчыларны, сәнгатькәрләрне чакыра идек. Мин Гөлшат апаны чакыра идем. Гөлшат апа ул үзе генә килми, берничә җырчы, баянчылар белән бер төркем сәнгатькәрләрне алып килә иде. Менә бер кичә бик күңелемдә уелып калган. Бу 1990 ел. Ул алып килде студентлар янына шагыйрь Мәхмүд Хөсәен, җырчы Рафаил Ильясов, җырчы Вафира Гыйззәтуллина, баянчы, җырчы Рафаил Сәхәбиев һәм әле консерватория студенткасы Зилә Сәнгатуллина. Менә бу
группа, бу артистлар, бу җырчылар шундый матур концерт куйдылар безнең студентларга. Зал, актлар залы туп-тулы, шыгрым тулы. Анда студентлардан тыш әле учхоз, өйрәнү хуҗалыгы эшчеләре дә утырды. Без аларны да чакырганыйк. Чөнки концерт фирма 2 шул учебный хозяйствода булган бинада булды. Концертны Гөлшат апа бик күңелле итеп алып барды. Шагыйрь Мәхмүд Хөсәен шул кадәр оста оратор, шул кадәр шигырьләрне көчле, үтемле итеп сөйли. Алкышлар, аны бик яраттылар студентлар, үзенең шигырьләрен сөйләде. Аннан соң җырчылар шул кадәр моңлы итеп, күңелләргә үтәрлек итеп җырладылар җырчылар. Аларга без чәчәкләр бүләк иттек. Студентлар кызыксынып Гөлшат апага сораулар язып җибәрәләр. Берсен ул укыды. Кем ул Зилә Сөнгатуллина дигән сорау биргән бер студент. Гөлшат апа җавап бирде. Зилә Сөнгатуллина әле ул студентка, консерваторияда укый, әмма киләчәктә бик зур күренекле җырчы булачак дип җавап биргән иде. Чыннан да Зилә Сөнгатуллина зур җырчы булып танылды. Хәзер ул консерваторияда профессор, яшь җырчыларны әзерли. Гөлшат апа талантлы шагыйрә һәм драматург булды һәм шул ук вакытта бик булдыклы хуҗабикә дә булды. Ул турыда мин киләсе тапшыруда сөйләрмен. Хөрмәтле тамашачылар, минем чыгышым сезгә ошаса, фикерләрегезне язып җибәрегез. Лайк дигән төймәгә басыгыз, каналга язылыгыз. Әле безнең тапшырулар дәвам итәчәк.